Энергетик мәдәният сарайы мәйданында беренче сыйныфка баручы балалар өчен бәйрәм. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия чарасы быел да малайлар кызларны сөендерде. Акциягә оешма предприятие җитәкчеләре, шәхси эшмәкәрләр дә үз өлешләрен керттеләр. Тормышларындагы зур вакыйга белән балаларны район башлыгы Разиев Кәримов тәбрикләде. Мы пожелаем им, чтобы эта дорога в школу жизни, школьной жизни прошла успешно, и чтобы они хорошо учились, чтобы слушались родителей, учителей своих любили, а учителям терпение, хороших детишек. Зәйдә быел тәүге тапкыр мәктәп бусагасын 538 бала атлап керәчәк. Хәйрия акциясе кысаларында 78 бала мәктәп букчасы алды. Бәйрәмгә чакырылучылар арасында Аксар авылыннан Гөлия Шәфиева да бар. Быел аның улы Румил 3нче мәктәпнең 1нче сыйныфына укырга керә. Балалар үсә бит инде җәй көне инде. Алдык, бөтен инде әзерләп куйдык. Әле алын үтмәгән әйберләр бик хайран гына әле. Алып бетербез инде, Алла бирсә инде, карыйбыз ничек була. Гаиләләр иңенә төшкән авырлыкны беразга гына булса да җиңеләйтү өчен матди ярдәм күрсәткән кешеләрнең барысына да рәхмәтле әтияниләр. Бәйрәмгә килгән сабыйлар исә мәктәпкә укырга керүнең кеше тормышындагы зур шатлыклы вакыйга икәненә төшенделәр. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.